20 сағат 30 минут эфирда Татарстан хабарлары программасының төп шығарылышы студияда Фәнис Камал Хайырлыки хәзер болашақ темалар турында. Татарстанның елға флотын зур үзгәрешләр көтә. Бірінші июньдә жаңа 2 судно берілді. Завод үз қолынан, шушы флот қолына, капитан қолына берділер. Татарстан флоты деп аталган яңа җәмгыять республикага туристларны ничек җәлеп итәргә ярдәм итәчәк. Бу хакта тулырак Рүзәл Шарипов. Büyük şair tuğan gün. Milli şair. Anı tercüme ediyor da var. Lakin şu vakitte o dünya kişisi de. Alexander Pushkin'nin tuğuna 224 yıl hem Rus tili günün Kazan'da nişik bilgiler bittiler. Tantanalardan Gülnaz Seyfetdinova. Büyük Vatan Soğuşunda habersiz yoğalgan Tatarstan soldatlarının şahsi eberlerin hem medalyonların tuğanlarına tapşıracaklar. Солдатны бит балалары, гаиләсе, гомер буе да эзләп килгәннәр. Bu atnada Kazan'da bütün Россия Estabarlar konferensiyası açılacak. Tatarstanlılar nindi unikal tabıldıklar bilen tanışa alacak. Feruze Mecitova reportajında. Россияда мистер Сидор деген эчемлек белән агуланып үлүчеләр саны инде 28-ге җитте. Бу хакта РБК яза. Сәламәтлегенә зыян килүчеләр 60-тан арткан. Алар Ульяновск, Самара, Удмуртия, Түбән Новгородта яшәүчеләр исемлектә бүген Пенза белән Чувашиядә өстәлде. Агуланучылар арасында 16 яшьлек кыз белән йөкле хатын да бар. Исегезгә төшерәбез, сыйфатсыз эчемлек кулланган беренче зыян күрүчеләрне узган елларда хастаханәләргә китергәннәр. Аларның барысы да мистер Сидорны эчкән. Бу алмадан ясалган аз градуслы алкоголь продукциясы аны җитештерүче эшмәкәр тоткарланган инде. Ульяновскидагы кибетләрдән бу эчемлек тутырылган 216 савыт та алынды. Әлеге өлкәнең хукук сакчылары сыйыкча составында аеруча куркыныч саналган химик матдә метанол һәм этил бутират булуын ачыклый. Мистер Сидорны җитештергән эшмәкәр предприятиесендә 27 төрдәге 25 мең литр продукция экспертизага җибәрелә. Татарстан сәүдә үзәкләрендә әлеге агулы эчемлек табылмады. Такой продукции в Республике Татарстан по ЕГАИС, по данным ЕГАИС, не поступало. ЕГАИСтан алынган мәгълүматларга караганда Татарстанга мондый алкоголь продукциясе кертелмәгән. Бәхеткә, әлеге маркалы эчемлек җитештерүче белән килешү юк. Әмма законсыз алып керүләре дә ихтимал, чөнки сыра һәм алкоголь кимрәк булган эчемлекләрне мәҗбүри маркировкалау таләп ителми. Шуңа аларны тиешле документлары булмаган сәүдә нукталарыннан алмавыгыз хәерле. Башка кибетләргә барыгыз. Узган ел һәм быел безнең республикада хукук сакчылары берничә тапкыр составында метанол булган продукцияны тоткарлаган. Хукук бузучылар машина тәрәзәсе юа торган сыйыкча белән сәүдә иткән була. 1 апрельдән яңа закон нигезендә алкоголь 5%-тан азрак булган сыраларга да мәҗбүри сертификация кертелгән иде. Сүз кегаларда сатыла торган эчемлек турында була. Аларга ябыштырылган махсус QR код аша кирәкле мәгълүматны да алырга мөмкин. Мистер Сидорны эчеп күп кеше үлгәннән соң Роспотребнадзор җитәкчесе карары нигезендә илдә алкоголь сатучы кибетләр тикшереләчәк. Бүген Рус теле көне һәм Александр Пушкинның тууына 224 ел тулуны билгеләп үтәләр. Аның датасы чираклы сайланмаган, нәкъ 224 ел элек. Бүген Александр Пушкин туа. 2011 елдан 6 июнь президент Владимир Путин указы нигезендә Рус теле көне буларак билгеләп үтелә башлый. Рөстәм Миннеханов Татарстанлыларны котлап Telegram каналында видеоролик та урнаштырды. Балалар Пушкин портреты янында үзләренчә кайчак зурлар аңлап та бетерми торган телдә аралашып торалар. Бүтінесі таралыша, бір малай рәсім тирәсендә туктап кала һәм үзеннән үзе шагыйрь белән сөйләшә дә башлый. Бу очрашу аңа шул кадәр тәэсир итә ки, ул әдәби сөйләм теленә күчәргә этәргеч тә бирә. Помни об истории великого русского языка, его красоте и богатстве. Саша, ты где? Не отставай от группы. Не топчик, а превосходно. С днем русского языка! Рөстәм Миннеханов бүген рәсми мөрәҗәгать тә юллады. Хөрмәтле татарстанлылар, сезне рус теле көне уңайыннан ихлас йөрәктән тәбрик итәм. Без бу бәйрәмне традицион рәвештә дохи шагыйрь Александр Сергеевич Пушкинның туган көнендә уздырабыз. Аның әсәрләрендә рус теленең байлыгы, аханы, образлылыгы, камиллеге һәм чын матурлыгы күркәм чагылыш таба. Шагыйрьнең бай иҗаты Россия халыклары традицияләренә аваздаш, уртак ватаныбызга мәхәббәт, тарихка олы хөрмәт белән сугарылган. Татарстанда игълан ителгән милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәт
сәләмәтләр елында аның күп кырлы эшчәнлегенең шушы сыйфаты турында аеруча зур ихтирам белән сөйлибез. Бәйрәм мүбәрәк булсын диелә Татарстан рәисе мөрәҗәгатендә. Бу көнне әдәби очрашулар, иҗади кичәләр, шигърият бәйрәмнәрдә уза. Казанда төп тантаналары Пушкин һәйкәле янында һәм Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театрында үтте. Татарстан дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев, Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин, Туган телләрне саклау комиссиясе рәисе Марат Әхмәтовлар Александр Пушкин һәйкәленә чәчәкләр китерде. Чәчәк бәйләмнәрен зыялылар, иҗат әһелләре, мәдәният хезмәткәрләре, Дума һәм Дәүләт Советы депутатлары, шулай ук студент һәм укучылар да салды. Чәчәк солганнан соң Минтимер Шәймиевне шигърият бәйрәмендә катнашкан балалар уратып алды. Дәүләт киңәшчесе алар белән аралашып фотога төште. Аларга әдипләр, депутатлар, тантанада катнашучылар да кушылган иде. Шигърият бәйрәмендә олысы да, кечесе дә бөек әдипнең әсәрләрен яттан укый. Татарстан шагыйрьләре Пушкинның татар әдәбиятына ясаган йогытысын ассызыклады. Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин, Республика рәисе Рөстәм Миннеханов исеменнән котлау сүзләрен җиткерде. Бүген дөньяда 260 миллион кеше рус телендә сөйләшә. БДБ илләрендә 2023 ел рус теле елы дип игълан ителгән иде. Тулырак Гөлнәс Сәйфетдинова. У лукоморья дуб зеленый, золотая цепь над убитом. И днем, и ночью кот ученый все ходит по цепи кругом. Она внимала мне с улыбкой и слегка по звонким скважинам пустого тростника уже наигрывал я слабыми перстами. Я помню чудное мгновение, перед мной явилась ты, как мимолетное видение, как гений чистой красоты. Бу шигырьләрне ничә буын ятлаган һәм хәтерендә калдырган. Алар бүген дә яңгырый. Еллар үтә, Александр Пушкинның иҗаты мәңгелек. Казан үзәгендә бөек шагыйрьнең һәйкәле янында елдагыча аның иҗатын яратучылар җыелды. Тукайның үзенең дә сүзләре бар. Пушкин илә Лермонтовтан үрнәк алам, акрын югарыга үрле барам дип. Һәм безнең Тукайдан алып бүгенге көнгә кадәр һәр шагыйрь ничек кенә булса да барыбер Пушкинның иҗатына мөрәҗәгать иткән, үзенең иҗатында аңарга таянып үзенең иҗатын үстергән. Тукайда бөек рус шагыйреннән үрнәк ала, аңа атап шигырьләр яза, аның әсәрләрен беренчеләрдән булып тәрҗемә иткән. Пушкинда Алла биргән дар дигән була Тукай аңа сокланып. Аның турында Аполлон Григорьев әйткән, это наше все, Пушкин наше все дигән. Бу рус әдәби телен үштүгән кеше. Сен әйткәндә, менә бу халык әкиятләрен тыңлап Арена радиона сөйләгән, халык сөйләмен әдәби телгә әйләндергән бөек шагыйрьләрнең берсе. Һәр кешене, һәр үзенең шатлыгында да, кайгысында да Пушкинның әсәрләрендә ниндидер таяныч таба алалар. Пушкин Казанда булган күренекле шәхесләрнең берсе. 1833 елның сентябрендә ул биредә нәкъ 2 тәүлек 7 сәгатькә туктала. Россия шәһәрләре буйлап сәяхәткә чыккан була, материаллар туплый. Соңра хатынына язган хатында бу якларга юкка гына чыкмадым дип язган. Тупланган материалларын Пугачев тарихы һәм Капитан кызы романнарында куллана. Бөек шагыйрьгә һәйкәл, ул тукталган йортлар, урыннар үзәктә Пушкин урамы, аның исемен йөрткән уку учреждениеләре, биналар, башкалап Пушкин хакында истәлекләрне әле дә саклый. Все дело в гениальности ваших творений. Они понятны и близки каждому думающему и чувствующему человеку. Шигърият бәйрәме опера һәм балет театрында дәвам итте. Монда Пушкин шигырьләрен балалар да, олылар да сөйли. Танылган актер Вениамин Смехов башкаруында да яңгырадылар. Дрожу ли я вдоль улиц шумных, вхожу во многолюдный храм, сижу ли меж юношей безумных, я предаюсь моим мечтам, я говорю, промчатся годы, и сколько здесь не видно нас, мы все сойдем под вечные своды. Залда шагыйрьләр, зыялылар, укытучылар. Тантаналарда республиканың дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев тә бар. Бөек шагыйрьнең туган көне рус теле көне белән республика рәисе исеменнән котлау сүзләрен Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин җиткерде. Говоря об Александре Сергеевиче Пушкине, Анна Ахматова отмечала, он победил и время, и пространство. И действительно, по прошествии более 2 столетий, народная тропа к его величию не зарастает.
Уңышлары нәтижелі хезмәтләр өчен бүген мәгариф мәдәният хезмәткәрләренә дәүләт бүләкләре һәм рәхмәт хатлары тапшырылды. Барлыгы 8 кеше бүләкләнде. Тукай районыннан 40 елга якын рус теле һәм әдәбияты укыткан Флора Сәләхова атказанган укытучы исеменә лаек. Республикада рус теле буенча бердәм дәүләт имтиханыннан уртача баллар ил күләм күрсәткечләрдән югарырак. Узган ел 72 балл була. Россия буенча 68 балл. Олимпиадаларда да урын алабыз. Республика күләм төрле конкурсларда җиңүчеләрем бар минем. Бір оқушым 17 елны международная олимпиада по русскому языку среди учащихся школ, национальных школ, да, призер был, да. Тантаналы концерт Пушкинның шигырьләре, җырлар белән үрелеп барды. Киләсе елга бөек шагыйрь тууына 225 ел. Республика рәисаны югары дәрәҗәдә билгеләп үтү бурычын куйды. Гөлназ Сайфетдинова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Бүгін Россия президенті Владимир Путин Акбарс хоккей командасы тренері Мәскәү Динамосы ветераны Зинатулла Белалетдиновны Александр Невский ордені белән бүләкләү турындагы указга кул куйды. Дәрәҗәле бүләк аңа спорттагы казанышлары, аның үсешенә керткән өлеше һәм илнең физик культура өлкәсендә зур роль уйнавы өчен биреләчәк. Зинатулла Белалетдинов Динамода 70-нче елларда уйный, 1988 елдан анда тренеры да булып килә. 8 тапкыр Европа, 6 тапкыр дөнья һәм 5 тапкыр ил чемпионы. Быел аның кул астында Казан Акбарсы Гагарин кубогының финалына узды һәм Мәскәүнең ЦСКАсына соңгы уенда гына оттырып, 2нче урын яулый. Зинатулла Белалетдинов бер үк команда белән әлеге кубокны 3 тапкыр алган бердән-бер тренер, 3 мәртәбә КХЛ чемпионы да. М12 трассасында Идел аша салынучы күпердән август айында җәя узарга, ел ахырында машинада җилдерергә мөмкин булачак. Монда хәзер эш тәүлек буе бара. 3800 кеше һәм 900 берәмлек техника җәлеп ителгән. Күпернең 28 баганасының 27се урнаштырылган, инде соңгысын Ботнада ныгытып бетергән ятиләр. Тимер конструкцияләрнең 80%-ка якыны урнаштырылган, шул ук вакытта яңгыр суы коюлары, чистарту корылмалары да ясала. Тиздән күпер читенә киртәләр куя башлыйлар, тавышны киметә торган җайланмаларда беркетеләчәк. Күпер 4 чакрым озынлыкта. Трасса үзе 4 полосалы, аның 142 километры Татарстан аша уза. Самые важные работы, которые предстоят в ближайшей перспективе. Хәзер безнең алда торган иң мөһим бурычларның берсе күпернең нигез баганаларын төзеп бетерү, металл конструкцияларын ныгытып, асфальт түшәү, яктырткычлар урнаштыру, ясалма кырылмалар кую. Завершение работ по строительству малых искусственных сооружений. 2024 елдан су транспортында пассажирларга Татарстан Республикасы флоты дип аталган яңа җәмгыять хезмәт күрсәтә башларга тиеш. Ул республикада быелның майында эшли башлады. Яңа компания алдына куелган төп бурычларның берсе ул су туризмын җәелдерү. Шулай ук республикада елга флотын яңартуны үз өстенә алачак. Бу эшкә Татарстан Россиядә беренче булып керешә. Әлеге үзгәрешне бездә инде 30 ел көтәләр. Суднолар сатып алуга, искеләрен төзекләндерүгә, яр буендагы объектларны җиһазландыруга да 2 миллиард сум акча булып бирелә. Яңа җәмгыять эшчәнлеге хакында тулырак Рүзәл Шарипов җиткерер. Элекке флотилиянең исеме Татфлот иде. Элек су юлы аша пассажирлар ташуны Татфлот башкарса, хәзер моның өчен яңа компания Татарстан Республикасы флоты җавап бирәчәк. Бүген аның эшчәнлеге турында журналистларга сөйләделәр. Җәмгыять алдында торган төп бурыч республикада су туризмын җәелдерү. Узган ел су транспортыннан 330 мең пассажир файдаланган. Татарстан флоты ярдәмендә бу күрсәткечне 2 тапкыр арттырмакчылар. Без 500 мең кешегә хәтле пассажир потокны үстерергә булдык. Шушы бер 2 елда инде 25нче елга хәтле. Шуның белән шушы оешманы эшләтеп җибәрдек. Инде аның арасында элекке жүргән суднолар да эшләячәк. Алар һәр ел сайын жаңа судноларга алышынып торачаклар. Татарстан флоты генераль директоры итеп Роман Лизалин билгеләнде. Ул Арабелла теплоходы капитаны була. 2011 елда экипажы белән бергә батып баручы Булгариядән 79 кешене коткарган. Мы понимаем, что нужно переходить уже на другой уровень обслуживания, сервиса. Без халыкка яңа дәрәҗәдә хезмәт күрсәтә башларга кирәклеген яхшы аңлыйбыз. Шулай ук хәзер Татфлот карамагында булган судноларда аерым игътибар таләп итә. Аларны ремонтлап кына калмыйча яңа ысуллар кулланып җыярга кирәк. Әлеге бурычларны хәл итәргә тырышачакбыз. Республиканың елга флотын яңартуга быел 2 миллиард сум акча бүлеп бирелгән. Шуның 1 миллиард 260 миллионы яңа суднолар сатып алуга каралган, калганнары яр буйларындагы объектларны, иске корабларны төзекләндерүгә китәчәк.
Передача в эксплуатацию скоростного пассажирского судна. 1 июньдә Татарстан флоты җәмгыятенә 2 яңа суднаны да тапшырдылар. Бу Михаил Девитаев исемендәге Метеор һәм А217 суднысы. Икесе дә Татарстанда җитештерелгән. Берсе 124, икенчесе 176 кешегә исәпләнгән. Республикадагы кече корабларны яңартуның әһәмиятен Рөстәм Миңнеханов та искәрткән иде. Качество жизни определяется транспортной доступностью, качеством транспортного обслуживания. Если мы много что сумели сделать в пассажирских перевозках, автобусами, электричками, в части водного транспорта, конечно, мы работали на том подвижном составе или на тех судах, которые у нас были. Әмма яңа суднолар белән идарә итәр өчен заманча укытылган белгечләр дә кирәк. Әлегә бу тармакта кадрлар кытлыгы күзәтелә. Мәсьәләне хәл итү юлларын тапканнар инде. Күп кенә капитаннар ишетеп, менә Лизалин Роман үзе дә бөтен кешеләр белән таныш, алар кире кайта башладылар. Алар шушы жаңа метеорларда стажировка үтеп, бөтенесе үз орнына кайтып, без шушы безнең республика флотына җитәрлек командалар җыярбыз дип уйлап торабыз. Хәзер Яшел Үзәннең Горький исемендәге заводы алдына да яңа бурыч куела. Татарстан флоты нәтиҗәле эшләсен өчен алар елына унлап метеор җитештерә башларга тиеш. Яңа җәмгыять пассажирларга хезмәт күрсәтүгә киләсе елдан керешергә ниятли. 2024 елдан су транспортына билетларын да онлайн сатып алып булачак. Елга флотын яңартуны башлаганда Михаил Девитаевның һәйкәлен кайда урнаштыру турында да карар кабул ителә. Бу символик мәгънәгә ия, чөнки әлеге данлыклы очучым берничә ел үзе дә Татарстандагы беренче метеорлар белән идарә иткән була. Аның сыны монда Елга порты янында инде киләсе елда ук барлыкка килергә мөмкин. Рүзәл Шарипов, Владимир Гурьянов, Яңа гасыр каналы. Арматурадан соң цементка бәйе арткан ни өчен күзәтчелек органнары тикшереп тургада карамастан төзелеш өчен мөһим булган материаллар кыйммәтләнә тора. Бу турыда бүген Реальное время интернет газетасы язып чыкты. Татарстанда быел алименттан качып йөрүчеләргә 388 миллион сум түләткәннәр. Узган ел белән чагыштырганда 150 миллион сумга күбрәк дигән сүз. Бу хакта хөкүмәт йортында республиканың баш суд приставы Әнвәр Закиров сөйләде. Алимент түләттерү буенча бүген 25 меңнән артык эш тә карала. Меңнән артык бурычлыларга карата административ 500гә якынына җинаятьче дә кузгатылган. Татарстанда алимент түләмәүчеләрнең 13% хатын-кызлар, ягъни әниләр икән. Әйтик, Тәтеш районында әни кеше 2 баласына 1 миллион сум бурычын кайтару өчен алар исеменә йортында яздырган. Казанның Яңа Савин районында бер хатын-кыз 800 мең сум түләгән. Бары тик җинаятьче кузгаткач кына әҗәтне кайтару турында уйлыйлар ди Әнвәр Закиров. Кырыс чаралар күрү нәтиҗәсендә соңгы 5 елда алимент түләмәүчеләр саны 30%-ка кимегән. Ограничивается выезд должников за пределы Российской Федерации. Бүген 30 мең сум бурычы булган кеше инде чит илгә чыга алмый, аны 2 ай эчендә капламый икән, таләпләр тагын да катгыйлана. 10 мең сум бурыч булса да чик аша үткәрмиләр. Бүген Татарстанда алименттан түләмәгән 120 мең кешегә чит илләргә юл ябык. Татарстанда баручы наркотикларсыз тормыш акциясында катнаша аласыз. Ул бер ай дәвам итәчәк. Бу чараның максаты наркомания таралуга каршы туру, әлеге юнәлештә хакимият органнарын һәм халыкны да берләштерү. Ай дәвамында төрле социаль чараларда уздырылачак. Эчке эшләр министрлыгы халыкны аларда актив булырга өнди. Наркотиклар белән бәйле эшчәнлек турында белүчеләр кайнар линия телефонына шалтырата ала. Номерын экранда күрәсез. Бабалары Бөек Ватан сугышында хәбәрсез югалган дип саналган 2 гаиләгә бу атнада аның кайда һәлак булуын хәбәр итәчәкләр һәм, әлбәттә, шәхси әйберләрен тапшырачаклар. Пәнҗешәмбе көнне Казанда Россия эстабарларының солдат медальоннарындагы исемнәр дип аталган конференция ачыла. Ул Бөек Ватан сугышында һәлак булучыларның истәлеген мәңгеләштерүдәге яңа алымнарны өйрәнү һәм тәҗрибә уртаклашуга багышланачак. Татарстанда 65 эстабар төркеме бар, алар сафында 1200 кеше тора. Экспедицияләр вакытында 11 мең солдатның җәсәтләре дә таба алганнар. Моңарча хәбәрсез югалганнар исемлегендә торган 1500 фронтовикның шәхесе ачыклана. Тулырак Феруза Мәҗитова. В этом году у нас выезжал 30 поисковых отрядов, 296 человек.
Александр Коноплев 37 елдан бирле яу кырында хәбәрсез югалган солдатларны эзли. Егетләр белән берлектә 1000-нән артык кешене тапканнар. Быелгы экспедиция вакытында гына 22 солдат медальонын косып алганнар. Они были пропавшими без вести. Алар хәбәрсез югалган дип санала. Экспертиза өчен ДНК-ларын алдык. Хәзер шәхесләрен ачыклау буенча тикшерүләр алып барабыз. Хәбәрсез югалган солдатларны эзләү эше сугыш беткәч тә башланган һәм бүгенге көнгә кадәр дәвам итә. Һәм ул елдан-ел авырлаша ди истабарлар. Чөнки медальоннар искерә, аның ичендәге кәгазьләрне дә укып булмый. Ә икенче яктан караганда замана технологияләре яңара. Әйтик, моннан 10-20 ел элек табылган медальоннарны хәзер яңа ысуллар аша укый ала башлаганнар. Безнең техник чаралар әйтик шул компьютерларда кешсезрәк булган һәм сканер дибез бит инде документларны сканер күп кешедә бар. Теләсә кайсы сканер бу эшкә туры килми. Монда сканер үзенең теге юылган язуларны күрергә мөмкинлеге булган әйбер кирәк. Хәзер андай әйберләр бар, кыйммәт булса да кайберләрнең кулланабыз без аны. Рафик Салахиев Бөтен Россия мәгълүмати истабарлар үзәгенең баш белгече. Тәҗрибә һәм осталык кеше язмышын хәл итәргә мөмкинлек бирә ди. Туганнары гомер буе бабаларын эзләп тә таба алмый. Ә истабарлар аны бер бәхетле очрак аша ачыклый. Күкмара кешесе Җиһангәрәй Тимергалиев белән дә шулай була. Менә 2 ел узды дип әйтергә була. Бер көнне шалтыраталар интернеттан яза безгә бер иптәшебез Алик Гусев дигән егет. Ул шулай ук медальоннар уку белән шөгыльләнә. Менә миңа бер кешелек алып килделәр ди. Аның эчендә төрле кагазьләр бар, инде гарәп хәрефләр белән язылганнар да бар ди. Менә берсендә шул Тимергалиев Җиһангәрәйнең монда Казан госпиталеннән бирелгән справкасы булып чыкты бу. Ул чынлап та башта армиягә алынгач, монда Казан госпиталеннән ничектер медбрат булып, кемдер булып эшләгән икән. Аннан соң аны алып киткәннәр Суслонгерга, ул фронтка эләккән булган һәм Калуга өлкәсендә һәлак булган. Югалган солдатларны табу тәҗрибәсе белән безнең истабарлар Бөтен Россиядән килгән хезмәттәшләре белән уртаклашачак. Казанда 4 көн дәвамында солдатларның истәлеген мәңгеләштерүгә багышланган конференция уза. 2 гаиләгә Минзәләдән Александр Меньшов, Кама тамагыннан Зарифулла Бикмуллинның медальоннарын тапшырачаклар. Конференциядә солдат медальоннарындагы исемнәр дип аталган 11 томлык басманы тәкъдим итәчәкләр. Анда 23 мең совет солдаты турында мәгълүмат тупланган. Фәрүзә Мәҗитова, Алмаз Зиядинов, Яңа гасыр каналы. Республика мөселманнары Корбан бәйрәменә әзерләнә. Ул быел 28 июньгә туры килә. Корбан чалу өчен республикада 55 урын каралган. Төп максат сарыкларда очрый торган йогышлы авыруларны безгә кертмәскә диләр баш ветеринария идарәсендә. 36 төбәктә сарыкларда бруцеллез, тагын 10 җирлектә телчә белән чәчәк авыруы да таралган. Корбанга дигән хайваннарны койлардан алырга мөмкин. Аларны кайсы майданчыкларда чалырга рөхсәт ителә. Быел нисап күләме нинди? Бу хакта Алия Сабирова. Бу Мәрҗани мәчетенең корбан чалу урыны безнең монда әзерләнгән махсус сарыкларның тоту урыннары. Мәрҗани мәчетендә корбанны ел сайын чалалар, моның өчен махсус 2 урын бар. Алар бөтен санитар таләпләр буенча әзерләнгән. Узган ел монда 750 баш сарык суелса, быел корбанга 600 китерелер диләр. Кайбер кешеләр куркып торалар, менә сарык алсам авырту булмас микән дип, каннары тикшерелеп, аларның сәламәтлекләрен испатлаганнан соң гына безнең инде монда алып килеп ул чалыначак. Төп максат республикага сарыкларда очрый торган йогышлы авыруларны кертмәскә диләр баш ветеринария идарәсендә. Шуңа аларны читтән сатып алырга киңәш итмиләр. Чөнки күрше Оренбург, Самара, Саратовта малларда тилче авыруы ачыкланган. Бруцеллез илнең 36 төбәгендә таралган. Узган ел белән чагыштырганда бу сан 10-га арткан. Чәчәк авыруы Кострома, Смоленск, Тверь якларында бар. Әгәр чир булмаса да, шул чирләр булмасын өчен сарыкларны вакцинация эшләр. Әгәр вакцинация эшләнә торган булса, ул регионнардан біз сарыкларны керттермәйбез. Безнең үзебезнең республикада 300 меңнән артык сарык бар. Ул безнең өчен кулланырга тулысы белән җитә. Республикада корбан чалу өчен 55 урын билгеләнгән, шуның 17-се Казанда. Узган ел Татарстанда 12 меңнән артык сарык чалынган. Безнең Алабуга районында Сария дип атала торган завод бар. Ел сайын менә бу кая корбан бәйрәменә сарыклар чалына, анда алар куялар контейнерларын һәм бу биологик отходларын дип әйтәбез инде бушлый алып китәләр. Бәйрәм узганнан соң монда шәһәрдә ул калдыкларны без күрмәйбез дигән сүз. Республиканың барлык мәчетләрендә бәйрәм намазын кояш чыгып 30 минут узгач укыячаклар. Казанда ул иртәнге сәгать 4 яртыга туры килә. Соңрак корбан чалу йоласы башланачак. Быел нисап күләме 36 мең сум. Моның асыл максаты да шул: ярдәм итү мохтаҗларга,
Yani şuna da dinimiz ayta içten birilişin çıkar diye bu peygamberimizin yolu sünneti bulup tura. Muhtaç ailelerge kürsüler bulsun, tuğanların bulsun, avuldaşların bulsun, mahalledeşlerin bulsun. Сорықларны Құрбан ғайетінен соң тағын 2 күн дәвамында шалырға була. Алия Сабирова, Данил Филатов, Яңа Ғасыр каналы. Сишәмбе хәбәрләре шундый булды. Рекламадан соң һава торышы турындагы мәгълүмат бүген аны сезгә иркә җиткерер. Сау сәламәт булыгыз. Этим летом смотри, чувствуй, радуйся. Все будет хорошо. 5 июньнән 11-на кадәр Казанда Наурыз халыкара театр фестивале уза. Программада Төркия, Казакстан, Үзбәкстан, Кыргызстан спектакльләре, хедлайнерлар, Башкаладан драма сәнгате мәктәбе һәм etc. театрлары. Билетлар театр кассаларында 6 яшьтән өлкәннәр өчен. Компания Луидор представляет современный городской кроссовер «Москвич-3» с выгодой до 250 тысяч рублей. Яркий дизайн, современный и экономичный 1,5-литровый турбированный двигатель, светодиодная оптика, бесключевой доступ, панорамный люк и многое другое. Все это «Москвич-3». Совершите пробную поездку уже сегодня в дилерском центре «Луидор» по адресу Казань, Сибирский тракт 59. Подробности по телефону 8 800 2002 402. 10 июня. Долгожданное открытие второго магазина секонд-хенд «Вова» в Казани. Ждем вас по адресу Белинского, 18, ТЦ «Птичий рынок». Для производства работ на объектах по России в компании ООО «Подземные коммуникации» требуются монтажники наружных трубопроводов, сварщики полиэтиленовых труб, разнорабочие. Сыночек, привет. Привет, мам. Записали тебя на анализы в гемотест. Он и в твоем городе есть. Программа «Страна Гемотест». 5 базовых анализов по 290 рублей. Бесплатная консультация врача. Как уничтожить колорадского жука? Карада с усиленным эффектом. Убивает и жуков, и личинок. Карада защищает картофель надолго. Для борьбы с вредителями Алатар быстро действует и долго защищает. Алатар. Колорадский жук атакует. Старые средства не действуют. Жукобор Экстра. Тройной удар. Жукобор Экстра. Конец всем вредителям. А чем вам нравится чистящая паста Альба Чистоник? Легко и быстро очищает любые загрязнения. Не раздражает и не сушит кожу. Эффективно. Безопасно. Альба Чистоник для рук. Чисто, быстро, безопасно. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышын сүзни гәнәшнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Данил Мастерда үзегез теләгән корпуслы җиһазны эшләтү җәй көне арзанрак. Лето промо кодын әйтсәгез, индивидуаль заказга 20% ташлама алыгыз. Казандагы телефон 2 167 166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгыштан. Бөгелмә баулы Азнакай Әлмәттән аязучан болытлы һава, явым-төшемнәр көтелми, 19 градус җылы. Төньяк-көнчыгыштан Түбән Кама Яршалы Алабугадан алмашынучан болытлы һава, 20 градуска кадәр җылыта. Төньяктан Актаныш Шәгырҗи Менделеевскида аязучан болытлы һава, 19 градус җылы. Төньяк көнбатыштан Арша Кукмара Балтачта 21 градус, төнле нибары 12 градус җылы. Көньяк көнбатышта Болгарбай Чүпрәлдә алмашынучан болытлы һава 21 градус җылы, җил көнбатыштан уртача тизлектә. Чиста Нурлат Мамадышта аязучан болытлы һава, явым-төшемнәр көтелми, 21 градус җылы. Алдагы көннәрдә синоптик хәл үзгәрми. Айверс банкы шәхси затларга һәм корпоратив клиентларга банк хезмәтенең барлык төрен күрсәтә. Бизнес өчен банк расчеткасы хезмәтен, кредит, банк гарантиялары һәм акчаларны эффектлы куллану алымнарын тәкъдим итә. Нужно выбрать подарок? С Флауау это легко. Например, этот торт. Или этот на 1 миллион подписчиков. Для бати. На день рождения и на просто так. Даже для тех, кто очень далеко. На Флауау есть подарок для каждого. С
Скачивайте и поздравляйте. Һава торышыгына түгел, кеше кәефе дә еш үзгәрә. Кайдагына булсагыз да, якын кешегезне Wow гадәти булмаган бүләкләр маркетплейсыннан букетлар һәм десертлар белән шатландырыгыз. Мондый сюрприз бузларны да эрдә. Мәркәзебез Казанда аязучан болытлы һава, явым-төшемнәр көтелми. Температура көндез 19-21, төнлә нибары 11-13 градус җылы. Җил көн батыштан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 756 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 49%. Җирнең магнит кыры тыныч. Һава торыш турында әлегә менә шулар иде. Җәйләрегез матур үтсен.